Xayrlı kun, kimgadir kech, kimgadir erta. Esenlermisiz? Mine bizning Türkiye kardeşlerimiz, Kazak halkı, Özbek halkı, alar aytdım bet endi bir tapqır. Men tatarcha tapşırılarını to'xtatqach, alar menga ник sen tatarcha söylemeysen, anlayбыз deb. Alar endi qarashlari bek еш түгел endi. Belki benim шығарышларым тирән мәгънәле түгелдер, бәлки кызык та түгелдер алай. Миннән дә торадыр бәлки шул. Шуңа күрә. Шул мин. Чөнки мин бит татар халкы хакында сөйләм. Алар хакында сөйләсәм мин казак дип, үзбәк дип язып куйсам, алар шулык ничә мең кеше карый. Татар хакында ничек инде? Менә без инде кайдан көтергә кызыксуны алардан. Алар инде безнең татар халкына кардәш, туган дисә була. Тик ул ничек инде? Хатта менә туганнар арасында мин хәзер аптырап торам, менә теге йөк алдына мин кемдер әле нәрсә саный хатта. Мин йөк алдыннан шутлый башлыйм. Безнең мәсәлән абыйларыбызда, апаларыбызда, энемдә ничә бала, ничә ел узгач тагы кайдандыр берсе килеп чыга. Ул абыйбыз берсе мәсәлән читтә тагы бер баласы бар икән, шулай килеп чыга. Шул кебек саны үзгәреп тора. Шуларны мин шутлап, хатта ятам. Менә алар бит бер качанда җыйналмый да, менә һәммәсе. Алар бер вакытта 16 саган, хәзер 20дән чыгып киткән бәлки. Алар ике туган дигән двоюродныйлар мәсәлән. Кем инде бергә бер авылда торса, бераз йөришкән булалар, шәһәрдә алай да түгел. Оренбургда мәсәлән ничә ике абыйымның бер туган мин абыйларның мәсәлән икәүдә мәрхүм балалары бар. Алар бик йөришкәннәр күренми. Ул туганнар да хатта менә алар инде өлкәнәйгәч бигрәк тә әле әни мәрхүм әйтәдер, менә сез түбәләшәсез, тегеләй булай. Менә бара зар какшап йөрерсез, бер-берегезне күрәсез килеп дип. Ул инде берсе Оренбургның бүтән өлкәсенең бер читендә, Орскида әнинең бер туганы бөек ватан сугышында катнашкан. Шул традыр икенче ягында. Икенче нәрсә ягында. Дөньяның ягында дисә була. Анда хатта ни Ташкентта традыр бер туган абыйсы. Хатта тагы кайда лекем анда күрше районда апасы бер туган. Теге ике туганнар Ташкент ягында, Өзбекстанда, Казакстанда төрле җирдә бик күп иде. Алар элемтәләрне үзмиләр, уйлаганнар бездә шулай булыр. Юк, без кызганычка каршы хатта. Әле мин абыйларым Одессада торды, берсе ничә ел, 16 ел дәврендәме күрмәдем, әллә күбрәкме. Ул исдә китмидер. Хатта әле Одессада тора, 37 елга ширләсә дә әле Аллага шөкер дөньяда яшәл ул. Шул менә хатта университетта укканда бездә тулай тракта бар иде, автомат. Шуннан шылтыратадым. 15 тиенне кызганмыйча хатта почтамтка барып, шуннан шылтыратадым. Ул миңа бик исе дә китмәде. Бүтән кеше булса, менә энем ничек укып ята икән, барып чыгыйм әле дип. Мәсәлән, килер бәлки ул хатта шунда. Менә инде безнең халыклар да шунага охшап инде бер-берсенең тормышы белән кызыксынмый, алай бик артык. Үзе арабызда мәсәлән, хатта менә шул мин кыска әйтеп куйган интервьюлар хатта татар конгрессының 8нче съездында хатта Сахалиннан, Кыргызстаннан, Үзбекстаннан татарлар аны куясың. Бик исләре китми, кайсыларын кызыксынмыйлар. Чөнки алар ул җирдә торып төрле ил түгел, СССР чорны ил дисәң инде
шунын түрлі төбәкләрендә тұрып, хатта алар инде шул халыклар арасында тұрып, ғөрф-гадәтләрен біраз кабул итеп, менә мен әйтәм бит, ничә гасыр дәврендә безнең, мәсәлән, татарлар, безнең туганнар, татарлар да шунда тора, Оренбург өлкәсендә. Инде бездә ул бәлеш дигән, тик мен аны гаит көндә генә тик күрдем, әни мәрхүм. Рухшат булсын, әзерләгән бәлешен. Калган вакытта юк. Шак-шакны анда-санда, берәү никах булса, анда ясыйлар иде. Булай казак халкының гадәтләре буенча, ғөрф-гадәтләре буенча, анда биш бармак та шурпа. Анда да әле казак халкында, мәсәлән, ул башта теге авыллардан киләләр бит, хәзер дә бар шул Ирактан, шуңа күрә алар шөлдәп килдем ди, сусап киләләр, шуңа күрә аларга башта шәй эчертәләр, хатта соңдан инде ит пешереп ашаталар. Без авылда казаклар шуңа күрә башта шәйләр бирәдер, соңдан татардан гадәтне алды да, башта биш бармак биреп, соңдан шәй бирә башладылар. Дөрес икән ул, мәсәлән, башта шәй бирү, ул теге шәй җиңелләрсә, сусаганны мәсәлән туктата, организмга кирәк ул, чөнки кеше майлыны ашый, сусап китә. Шуңа күрә ул бәлки дөрес тораларда казак халкында башта шәй биреп, кеше сусаса, башта шәй ичә. Шунасын инде бер вакыттан соң ул җиңел генә уңай эшкәртелә ашказан белән, һәм соңдан утырып биш бармак ашыйлар. Биш бармак майлы ул сусаттыра инде хатта. Бу шәйләр эчкәч бик алай сусаттырмый. Монда юк, менә ашады кеше, шул ит, мәсәлән, май, нәрсә, биш бармак, ул мәсәлән сусы, шул ук артыннан да шәй эчсәң, ул инде булай да ашказан тулы. Бер вакыттан соң булса, булай бик авыр инде, килешми ничектер. Шуңа күрә алар да бәлки аларның чираты дөрес булгандыр. Кайсы беренче, кайсы икенче. Без шул әйтәсе килә. Кайсы халык арасында тора, шуларның ғөрф-гадәтләрен кабул итеп, шул Үзбекстанда бар, мәсәлән, алар пулау, Таджикстанга барды мен, анда татарлар, берсе авылда тордым, берсендә, икенчесендә, тагы кемдә, берәүндә күрмәдем, мәсәлән, берсе хатта пулаулар ясады. Аны бит ул бәлеш пешермәде бит, пулау. Күрдегезме, нинди халык арасында тора. Бездә, мәсәлән, казак арасында торгач, биш бармак, хатта урыслар да шуны яратып, биш бармак ясап ашыйлар аны. Шуны менә мин инде хәзер моны узып китәргә кирәк. Кеше монда фикеремне бүлә, кайсы вакытта шундый каршылык килсәләр, мин инде өндәми барам да. Шул хатта әйтәсем килә, безнең халкыбыз элемтәләрне үзеп бетерде. Шул Сахалиндагы ничек яшиләр, татар кызыксындырмый аны, тегендәге кызыксындырмый, бу кызыксындырмый. Чөнки халкыбыз шул туганнар, 2 туган, 3 туган тарала бит. Алар һәркайсы аерым тормышы. Ул мәсәлән, мин алма төште, алма төш, авызыма, алма пеш, авызыма төште. Күрдегезме, нинди ире хатта, карагыз бездә. Берәү атып ташлагандыр бәлки аны. Монда алма үсми. Теге малай аткандыр бәлки. Юк, менә монда алмалар бар. Ауна бит алма. Күрмим дә алма агачы кай икән. Хатта шул аны безнең халкыбыз тикшерә башласа, шул мәсәлән бер югары уку йортында берәүләре тикшереп, хатта диплом ясаса да була бит. Халкыбыз ничек менә элемтәләрен югалтта, ул кемдерне кызыксындырмый башлый, ничек алар яшиләр, кирәк. Бер мизгеле хатта менә әле теге железный занавес дип атадылар аны, атыйлар. Безнең татарча инде тимер пәрдә. Ул төшкәч, хатта Төркияләрдән татар килгәч, бик кызыксынып карадык аларга. Мин инде элемтәләрен үзмәдем. Төркиягә барган чакта аларның хәлен белеп чыгалырым. Һәм Финляндиядән хатта килде татарлар.
Қырымнан деген қайтарма деген хатты ансамбль алар келді. Түрлі төбәкләрдән киләләр иде. Хәзер инде алай дитмиләр. Шул Екатеринбургка бар, мәсәлән, мен әйтәсем килә. Татарларда вакытында бәлки элемтәләр көчлерәк булгандыр. Ул вакытта айттым инде, сабан һәм шөкеш, бакыр өчен көрәш, төрле алмашка дигән төрле татар телендә гәзитләр чыккан. Алар татар халкын берләштереп торган. Анда инде күбесенчә тормыш нәрсә инде шул теге эш буенча ясалар, алда баручылар турынан заводлар төзгән хакында, шулар татарлар хакында язса да, бераз милләтне дә инде ничектер урысча әйтмешли, алар әйтә бит, юллар арасында между строк. Минемчә анда булган мөмкинлек. Шул менә үз телендә укыган алар, үз телендә шул ул вакытта латиницада булган, соңдан кириллицага күчкәннәр хатта. Шундан бәлки алар кызыксынгандыр, жиналганнар, бәйрәмләр уздырганнар, сабантуйлар. Чөнки мин әле хатта студент чагымда Маяковский паркында мин бара идем. Җәй көнне. Анда 2 көн узадыр сабантуй. Хәзер ул 1 көн уза. Ул вакытта 2 көн узадыр. Хәзер аны бүтән бер җиргә күчереп тә ташладылар хатта. Элек мин ел сайын хатта менә үзебез шәһәрдә кызыксынмыйча анда китәдер сабантуйга. Чөнки анда укыган җирем, таныш җир, сагындырган җир. Инде хәзер парктан аларны эшерганнар да, күчергәннәр дә. Бик инде барсаң да алай түгел, чөнки ул элек шул паркта без укыган чакта бара идек. Физкультура мәсәлән. Шөгыльләнергә физкультура белән хатта бара идек анда. Физкультура кафедрасында хатта шуңа күрә таныш җирләр. Шунда барсаң, әйтерсең шул ул вакытка кайткан кебек бераз тыйладыр. Шунда да укыган чакта анда-санда татарларны очратасың, алар исләрдә китми хатта. Син Оренбург ягына килгән икән. Мин менә фикерем буенча, мәсәлән, бер кеше ул вакытта булсын, кайдандыр Оренбург ягына килгән. Татар син белән бер телдә сөйләшә. Хатта, әйе, тагы нәрсә кызыканарда. Әле бер эше биргән, аунап йөргән кеше түгел бит ул. Хатта университетта укый, журналистика факультетында, хатта әле фамилиясе чыгып тора гәзитләрдә. Әле кайсы шәһәрләрдә булдым практикада, шул Верхотурье дигән кайда мин уйлап торам, бүтән милләт булса, ул аны мәсәлән килеп чыгыр иде берсе. Сез татар түгелме дип. Әле миңа Одессада вафат инде кызганычка каршы. Абыйымнан инде әйтелгән дусы нәрсә, названный брат дип атыйлар. Казак ул вакытта шул күрше авылда урта белем алып мәктәптә укыган, шунда турган аларда. Анасында шул икабиләрдә инде алар хезмәт иткәч, Алманиядә, ягъни Германия шунда хезмәт иткәч, алар инде тегесе Одессага күчкән, бу да чакырган моны, бу да Одессага барып, шунда урнашып, әле милиция зур начальнигы булып хатта эшләде. Анда да ул әйтә. Туманчы фамилиям ди, хатта ди, мине ди кем генә үзенеке дип санамады ди, хатта әрмәннәр дә миңа син ди, әрмән түгелме дип хатта бәйләнәләр иде. Күрдегезме, алар ничек нитеп торалар? Нигә кирәк? Алар татар менә кызганычка каршы югалтты. Элекке сәләтләрен сәүдә итү, тегени эш белән шөгыльләнү, аларны большевиклар юкка чыгарды, безнең байларны, сәүдәгәрләрне юкка чыгардылар. Алар ул халыкларны, Кавказдагы халык, Үзәк Асия, төрле җирләрдәге халыкларны аларны бик кысмады алай. Алар шул бер вакытта мин чыгарышта әйткән идем. Сәүдәгәр, аларның һөнәрләре сакланып калган нәселләрендә. Бездә кызганычка каршы битеп, авыл бит бер кайчан кирәк булыр дип. Кеше бит каршакта уйлый, бер вакытта кирәк булыр дип. Алар шул халыклар гел кая барса да эзли башлар. Кая барса шул үзенең милләттәшен эзли. Бер-берсенә ышанып,
бір-бірсіне ярдәм итеп, шуңа күрә алар бергә тату яшиләр хатта. Шунда барыпша, менә монда әйтегез, ничек ул менә бер кыска вакытта шул Таҗикстаннанмы хатта килеп Түркменстаннан инде хәзер күзгә ташлана. Алар бер кыска вакытның арасында күбәеп китәләр. Чөнки берничә кеше килә, монда урнаша, шунда килеп, ана хатта регистрация яса дип бәйләнәләр. Мен әйтәм, тора торган урын, тора торган бар ди. Күрдегезме менә хатта? Алар һәр кайсы кертә аларны. Милләттәшләре кертә, туганнар түгел. Әле әйттем бит, бер фатирда мен инде бу каршы тора дип әйтмәсен дип, мен әйтәм, кунаклар килсә килсеннәр, мен әйтәм, кунак итегез, сигләй булай, мен каршы түгел. Шуннан бер вакытта шул малай әйтте, урысча инде, таҗик малай. Сез ди абый аны тыегыз ди. Чөнки ди ул ди бабайлар хатта кайсы килә ди, әллә авылдашмы, әллә шәһәрдәшме? Монда ди тора бер атны ашап ишеп ди. Киткәндә 100 сум да хатта берми ди, шулай китеп калалар ди. Менә шулай алар кулланалар бер-берсен хатта. Шул ул милләт кешесе булса. Ә бездә татар кызганычка каршы андый анарда күзгә ташланмый. Ул инде нәрсә сәүдә эшләми, бүтән нәрсә белән шөгыльләнә. Менә мин шул Сахалинда мәсәлән берсе әйтте бит. Менә бу урамда редакция эшләгән фирка, ягъни партия тормышы мөдире урыс өенә геләп парадыр. Элекке тормышын сөйлидер. Мин аны игътибар белән тыңлыйдыр. Шуңа күрә ул мине өенә хәтта пара, анда баргач, инде мин аны узатып баргач, әңгәмәсен тыңлап, ул мине өенә кертеп, чакырып, шәйләр эшертеп җибәрәдер. Мин дә студент, инде ул уйлаган үзенә калса яхшы эшлим дип. Әйе. Шунда урамда бит бер татар булган икән. Очратты, таныштырды татар дип. Теге, шулай менә ие дип дә куйды. Булар сөйләштеләр. Шунасын бу татар бурылып китте, бу урыс миңа әйтә. Ул да татар, син дә татар, нигә сине чәйгә чакырмады ди. Күрдеңме, менә күреп тора ул хатта. Икенчесе әйләдем инде. Китаптан да Ленин урамында хатта. Хатын кыз баласы белән татарча сөйләшәләр. Мин аларга кушылып сөйләшкәнем. Кызыксындылар ди, кайдан килгәнне. Мен әйтәм, үзем Оренбур өлкәсе, мәсәлән, шул бер районның авылдан Екатеринбург, Свердловск чакта университетта, журфакта укый, менә практика килдем ушына дип. Шулаймы диделәр дә куйдылар. Исләр дә китмәде. Менә бу урамда хатта, менә ошо якта бер йортлар бар анда хатта. Шул йортларда ике туган абыем. Элек мин анарга кирәкмидер. Мин шәһәргә килгәч хатта килмидер, исдә китмидер. Соңдан бара-бара гаилә тормышында теге авырлыклар килә башлагач, бу ишеп-шып ничектер бер вакытта, мәсәлән, аның хәмерләр кулланып, ул бәлки әзрәк онытылгандыр кайгылары, соңдан анда да ул аңлады, хәмер эчемлектән соң ширлисең, шуңа күрә туган кирәк булды. Мин кайдадыр йөрсәм, Оренбур ягыннан ул шалтыратып ята, киләсе килә, тагы нәрсә, мин уйлап торам, әле кирәкмәдем мин сиңа. Мин менә шәһәргә килгәндә урын таба алмыйдырым, хатта. Әле бер вакытта шул апам, әле безнең абыем бер әйтә бит, дуа булып барсын ди. Шуң кебек дуа булып барсын, мен аны артык гаепләсем килми, тик шул теге барсам, авылдан үрдәк нәрсә, каймак күтәреп, ул иске теге бәрәңгесен кыздырып йылтты да, бирде, ашатты. Инде менә ди, базардан алып кайттым сарык, менә бер балам хәзер менә ди, икенче балам килә хәзер ди. Шунда әйтми, алар сиңа ике туган бит. Менә ул безнең әтинең сеңлесе, алар барганда гел юмартланып бүләкләр җибәрә. Минем аркылы хатта үрдәк, каймак, гел менә абыйларым миңа бирә. Авылдагы 3 абыйларым үрдәк, каймак нәрсәме, һәм әтия ни бирә. Апама да күтәреп пара кирәк. 5-6 үрдәк хатта күтәрергә кирәк. Шунда бергә кал, мин бит ярты елга бер килеп чыганмы хатта. Шунда бергә чәй ичеп, менә шул менә ит алдым, пешерәм, ни кал дими. У балаларны уйлый. Монда исе китми. Менә шулай ул. Кемгә кирәк инде? Ул уйламый бит, менә мәсәлән, минем бер туган абыемның малае дип хатта исе дә китми. Әле бер вакытта исемдә ничектер булды хәл шундый. Мин әле
нешік ол болды енді. Келді Татарстаннан малайы білән әтияларға барып, неге енді қайда даладамы шылда сарық тұталар бит бек көп. Бір зор сарықны суйды да бөлек етіп берді бір тулы сарықның итін. Яри сіңлім көрішмәсіз бәлки башқа деп елап жіберді. Ихтибар итігіз елап жіберді. Өзі айтса да ата қаз деп. Әтігі таштай yüzі, таштай бір нәрсе де бүршімей абысы аны есі де кетмеді міне. Қатын қыз бет ол шындай нишка көңілді боларға теш менімше. Елап жібергеме, мұнда абысы елап отыра. Ол таш yüzі қатта шындай. Есі де кетмеді. Енді ешмасам артист болып азырақ едеп азырақ көңілсізленіп кетері керек. Жоқ, алай түгіл. Міне шол айтасың келе. Ол туғанларда, екі туған мәселен, ата яғынан бек алай. Нешек айтыры, оңышылы болмады деп айтып болмайын да. Алар вайымсыз нешіктір сеңе қайтта. Мәселен, өзіңнен не? Әнең яғынан анда нектір міне. Алар яқынырақ көрәсен ана барасың, айтырсың, қайсы уақытта бір туғаныңда, екі туғаның сеңе ана яғынан. Бір туғаныңнан да яқынырақ, құрмет ете. Үш туған мәселен ансыда бар, аны яқтан қатта бір туғаның қатта шақырмайды. Бармайсың, олашынағын бір қашан айта, келіп та шықмайсың деген болашылай. Келіп та шықмайсың мүшінәші. Өзі шында келіп шықтырға әйттірге ярамай. Шондай ол міне. Алар қазір қатынларын тыңнылар, әтемер құмайтәлері қатынлардан қорқалар. Қатынлары хақ сөз енді қатынлардан, татар қатыннан қорқа. Енді ашуланмасағыз. Татар ері қатынынан қорқа. Туғанында шақырға. Қайсылары яри міне тігімен әлі әйтәлер бір халықта. Мәселен, ерінің туғаны дей, бұсаға янында дей, ерінің не бұсағада дей, қатынның туғанылары қатта қазан янында дей. Шол көбек ол. Міне шолай тұрмышта ол. Міне яри ақай соқтау жеңгейлер яқшы бір әлі інім. Бүтән милләт кішісі, бүтән дин кішісін қатта алған ие, неше ел тұрды, көп ие, дистелер ел тұрды. Тігісі барсам, анардан үлкендірек енді, ол бір 17 яшкамы, інімнен қатта шул білен тұрған еді, барсам, ол қонақ етелер ие, анда ашық сөйлешедір ие. Енді Одессаға барсам, анда бір жеңге алай есі де кетмей, екіншісі мен ауылмы, алар нектір меңе бәрі бір екі атына тұрадырын барып, әлі 88 жылыны бірінші тапқыр. Мен алар 83 жылыны үйленіштілер де, мен ана жие бәрдім аларға зор бір шайнук фарфор уақытта дефицит бүләкке. Шынасын барсам, аларды ауылда тұрайға қаман. Енді 88 жылыны барып шықтым аларға. Шында алар ауылда юрт түзіп, түзей башы, түзіп яталар, шында тұралар. Екі атына тұрдым ма, шынасын. Бұл сұры менен, қайшан енді екінші тапқыр келесің. Метем екінші жылына. Бұл қайран қалды қатта. Мәрхум енді ол өзі юашырақ, юмарт қатта. Барсан қайсы уақытта ақша шығарып бере ешіріп қатынынан. Міне де жеңгеңе бір бүләк еттіп де қатта міне шулай айта. Міне мен де біраз жиып барған емді. Шулай ақша сеңе түртіп қоя қатта міне шулай шул жеңгеңе бір деп. Міне қайсылары яқшы қары. Ол уақытында шул айтасың келе қата бұлданын мен. Нәрсе енді жауабы нәрсе қайран қалып бір нәрседір алар енді өзлері езі өзгерді енді. Әгер далай болмаса рахимет деп айтып қойса бұла. Шунасың енді 88 жылында ұзып кетті. 90 жыллар башлады. Алар бек ауыр халде яшаған екен қатта. Ақша да жетмеген. Мен аларны енді еске түшіріп, міне шулай менің яртылаш шаяртып, яртылаш дұрыс айтқан нәрсені хақ айтқаны міне. Шуға көре аларны орысша айтмыш реакциясын еске түшіріп, мен аға неше ел дәуірінде бармадым, тек 2004 жылыны мен олақта шул яқларға барып, шунда бір журналист іші бойынша, шунасын алар баш қаласынан шунда келіп шықтым. Ал болмаса, хатта неше ел тағы дәуірінде келместі идім. Міне шулай болды хатта оланда.
Шунда 90-шы елларда мин газетта эшләгәндә менә кемдер зарлана, ул вакытта имеш неде тормыш авыр эш булмады, акча җитмәде. Миндә киресенчә менә, киресенчә. Мин редакциядә алда баручы журналист идем, атаклы, миңа бик күп түлиләр, персонал хатта миңа шәхсән аерым баш мөхәррир хезмәт хакында куядыр, тик китмә дип. Чөнки мин язадыр мазак белән, ул теге урыс айтта чувство юмора, анарда бар иде. Халыкка бик ошыйдыр хатта. Кайчан булган ул вакытта беләсезме менә? Мин коммунистлар идарә иткән чакта беренче биттә мөмкинлек булмады бит. Шаяртып бер нәрсә язарга, бәяләр ничек кытыра дип. Ул вакытта ирегие, ул Ельцин чоры булды хатта. Ельцин чоры булды, анда танкыйтьләп, шаяртып, мазаклап төрле нәрсә буладыр язарга. Беренче биттә ул газет шәһәр җитәкчеләренә буйсынмыйдыр. Соңыннан бер вакыттан соң бу икенче газет оешкач, аның тиражы бик күп булды. Ул коммерческий шул газет чыкты. Шәхси бер кешенең. Шуңа күрә ул бөтен игъланнарын шуна бирә башлаганнар иде. Без инде тегәйтә югалттык инде шул тегәнине. Базы нәрсә дип әйтергә инде. Подписчиковта дөлде инде игълан итү торган бирә торган кешеләрнең базасын. Бездә бик зур чиратлар буладыр. Ничә көннән соңрак тик игъланны бирәләр. Газетта ур җитмидер, хатта шулай. Ул вакытта буладыр аерым бер газет тагы чыгарырга шул игълан өчен кытыртып. Анда газетны игъланчыны алмаслар иде. Алар алалар шәһәрдә беренче биттә бераз азрак сенсациялы берәүн танкыйтьләп чыгаралар, халык кызыксынып укыйдыр. Шунысы инде җитәкчеләргә бит ошап җитми танкыйтьләгән. Шуңа күрә әкрен-әкрен алар бер ягыннан интернетка күчте игъланнар, икенчедән миңа бер газетны җитәкчесе әйтте бит. Мин әйтәм, танкыйт дисең килә шәһәрнең җитәкчеләрен, юк, ярамый. Мин әйтәм, мин акча түләп, юк, ярамый. Ул ди, алар ди карыйлар да безгә игълан бирүче, түләүле материаллар бирүче оешмаларга ди шалтыратып ди, безгә теге коммерческий шул материаллар бирмәсеннәр дип шулай таләп итәләр. Алар ди безгә бирми, без акчасыз калабыз. Шуңа күрә без танкыйтны бастырмыйбыз диделәр. Шул кайтып салдылар. Мин әйтәм, менә бәяләр кытырып бара бит. Фатир өчен. Нигә? Ул әйтә, менә шәһәргә кирәк ди. Бала бакчасына, мәктәпләргә, ремонтка ди. Каян алар акчаларга тиеш диялар. Шуңа күрә шул ди бәясе кытыртып куя кайсы вакытта. Монда иштем мин ана бер шәһәрнең бер читендә, хатта байларның миңа бер кеше әйтте, ул ди. Монда ди ул инде өлкән старший по подъезду дип атыйлар, бүтән җирдә, хатта яңа йортларда. Ул әйтә, менә бу йортларда ди халык байрак яшәгәч ди, шуңа күрә аларга 1000-2000 артыгын язып куялар, алар тикшереп тә хатта тормыйлар ди. Без менә мәсәлән гади халык, безгә инде алар кытыртса да аз гына язып куя артыгын. Без аны тикшерә дә алмыйбыз хатта. Менә шулай җәмәгать. Нәрсә хакында сөйләп киттек, халкыбыз бер-берсен туган итеп нитми, акча беренче урынга чыга. Файдасы бармы дип уйлыйлар. Шул Сахалинда хатта минем фикерем буенча ул инде мәсәлән булгандыр инде шулай. Булгандыр, ул файдасы юк монардан, журналисттан ни файда кирәк, нәрсә файдасы дип, шул Екатеринбург шәһәрендә ни файдасы бар анарда дип уйлап куйганнар. Әгәр дә файда булса, алар телефонын алып бер кайчан нитерләр, аблай бер-берсенә йөреп, шәйләр ичеп, анын минемчә аларга бик әллә нәрсә түгел инде ул бер уйласа. Менә мин инде елгага якынлашкач игътибар итсәм, монда ярты сагать булган икән әңгәмә. Кемгәдер кызыкмы, юкмы, тамамларга да кирәктер бәлки. Шуны әйтәс килә. Яңадан яңартылып тормышка килер микән? Ничек әйтәләр инде шушы менә? Инде тормышта куллана башлар микән безнең халкыбыз һәр чакта да үзебезнең милләт тәшин кирәк дип. Чөнки бездә элемтәләр өзелеп, элемтәләр нишкәләнеп, элемтәләр шундый инде көчсезләнеп калып баралар. Ул элек нәрсәдер безне шул башта бәйләп бер-беребезгә ничектер бәйләнеш
бәйләнеш инде булган инде хатта халкыбызда. А хәзер кызганычка каршы ул алар элемтәләр югалып ята. Югалып бара безнең элемтәләр хатта. Авария булган әле кара. Алла сакласын. Мотоциклда барган бу. Хатта очып киткән әле теге якка тәгәрмәче. Мин якын килә алмыйм инде. Һәр кайсы әйдәп бара инде менә, әйдәп баралар, кутыралар, кая чыгалар менә, шауып баралар. Инде тәгәрмәчеләй булгачына алдагы машинаның ни башы шулай ничкә ямчилгәч инде бу инде бик көчле әйтеп тегесе әйдәп килгәндер монда. Белмим. Бер тәгәрмәчтә баралар ди. И машина, и мотоцикл. Так, шли, да? Он же видно, что он в него въехал. Вот. А, мотоцикл въехал. Ну, сильно въехал, вот. Помято сильно вообще. Он, видимо, отлетел туда. Ну, раз Я не видела ничего. Но тут же видно, что он справа ехал прям на скорости, так он бешеный. Он думал проскочить, наверное, хреново. Наверное. Я говорю, догонялся. Понты, кранты. Говорят, что не покупайте их. Их же так и называют хрустики. Что они ломаются и А? потом... Кто кого не пропустил? Не знаю, наверное, мотоцикл не пропустил. Это же рисунок есть в юмористическом журнале. Звонит он в морг и спрашивает. Поясните, пожалуйста. Звонит из морга этот. В морг звонит. Сколько сегодня мотоциклистов привезли? Он говорит, 9. А мы 10 продали, говорит. Где-то 10, говорит, катаются. Они же на бешеной скорости ездят. Смерть. Если у него так разворотило машину, то это... Сильный удар. Сильный? Как будто в машину врезался. Сильный. Ну, очень сильно, как будто сотку летел, не знаю, если Один поперек, что ли, получается, один вот так. Хотел Двое, проскочить. видать, ехали, да? 80 он, наверное, точно летел. Хотел На проскочить. мотоцикле двое ехали. Там у него лежит шлем. Да, ну еще бывает, вот там вечером я поздно бегу, перекресток, он уже не зеленый горит уже, а тот на красный прям несется, уже нельзя выезжать вообще. Я и говорю, вот, Нельзя на перекресток выезжать, когда красный загорелся. Нет, он хочет проскочить, куда торопится, а куда Я на торопится? рыбалку езжу рано утром. Наоборот, аварий больше, они чем вот утром. такие вот по Раскольникову каждый Чем день днем, больше вот утром Он рано. поехал. Друг друга не пропускают. Каждому моргать, проехать хочет. Ночью И еще несутся там на Вот. проспекте Московском на бешеной на скорости. мир везде ездят. Ночью вообще такой. Они Утром скутер гоняют по ночам на Раскольникову. 2 часа на рыбалку едешь, так ты что? Вот никто не мешает, а аварий Причем больше. они вот. между машинами, они не соблюдают рядность, они именно проскакивают между машинами и понтуют. Да. Один раз меня сбивала машина, так и ладно. Вчера Я об землю вот гнал. только в 10 видела на Мира, он остановился перед всеми машинами. Как только светофор сатанул, он быстрее БМВ улетел. БМВ за ним еще гналась, что на перегонке не попал. Ну, на асфальт упасть, все если разлилось, там это, конечно, травма мощная. Я говорю, будете ходить вместе, даже он будет. Зачем родители покупать такие скутера? Пусть пешком ходят. Даже Они сейчас подрабатывают в машине, сами себе что покупают. А.
Там даже у реки темно, а они на этих скутерах электричество, как самокат, электросамокаты, сопляки несутся, прям несутся. А там, если ребенок выскочит, нет, вот. Что там проверяет переломы там. Асфальт сухой, освещенность хорошая, да, и то, блин. Был бы дождь там, скользко был бы, гололед там, понятно. Не знаю, 25 минут. Я еще шла, когда он там. Вот в арку зашла, никого тут не было. Это буквально я там посидела, кофе попила 5 минут, 10 минут. Все за 10 минут случилось. Я на газоне стоял, на зябе, выскочил машин. Там он на буксире вел другую машину. И вторая машина выскочила на газон, и я вот полсекунды был на размышлении. Вообще ударил меня тоже. Я на газон упал хорошо. Юл фажигалары. Сондай көңілсіз мезгілде тамамлес келмейді, бір нәрсе көрсеттерге сізге ана. Елға, құяш шыға қазір. Оренбург шәһәреннән 18 шақырымнан да авыл інім шунда тұрған еді. Аларда мен қонақ болған едім, шунда сөйлегенлер еді. Киш белән мотоциклда әйдәп барган берсе шулай бәрелгән, хата өшеп киткән, алып киткәннәр ди шулай. Соңдан бәлки ниткәдер инде ул. Шифаханәдә була ярдәм иткәннәрдер, әмма мин әйтәскә ул бәрбер ул травма килеп чыга. Миндә хатта шул теге машина әле мин газонга торганда газонга башым белән нитте, бәрде машина хатта. Шунда да әле әйтте ул бераз баш авыртып тора, менә кайсы җир белән бәртен икенче ягыннан шул бүтән тарафыннан авыртачак баш дигән. Кайсы вакытта булды, ансы бар. Менә булар аның алдыннан мине Аллаһ Тәгалә ничектер абайла дигән кебек мин таҗиклар хакында китап язган идем анда. Берсе доктор нәрсә дип әйтәләр? Тиз ярдәмме нәрсә? Шуны скорая помощь хатта. Шул интервью алып отырсам, шул уканы чакырттылар, вызов дип атыйлар инде. Шәһәрнең бүтән проспектындамы бер малай шул хатта асфальтта хатта кып-кызыл нәрсә шул бәргән аны нәрсә шул булдымы кан белмим әле. Бераз булган бәлки. Әйе, шунда машина бәргән хатта. Күп паралар. Ул нәрсә машина ул бит ат түгел. Шунда кыланалар хатта менә юл бер кая ашагалар, кеше кайсы вакытта җәяү йөри ашыкмый. Алар менә машинада кылып ни шоуып паралар. Әйтерсең анда нәрсәсе әйтәләр, без әтияне әйтә, үз башына котырасың, үз башына котыралар мәллә хатта. Тагы берсен чакырганнар алар. Икәү хатта. Икенчесендә чакырганнар аны. Җәмәгать шул әйтәсе килә, адәм баласы кадерен белми, менә исән дип, нәрсә дип, әле күпме әле ни кеше шулай зарланып, дөньяга туя алмый, теге җитми, шул әйтәләр ул. Кешегә ди менә бер нәрсәсе юк, аз гына бир, ул ди башта канәгатьләнә, соңдан ди җитмәяннәргә ди, шуннан тагы күбрәк кирәк, машина имеш, кредит. Монда инде шәһәрнең киң урамлары, шуңа карамастан да әйдәп баралар аны. Хатта бүтән шәһәрләр тар гына, мин
Хатта интернеттан бір шақта қараған едім. Түстүбе, яғни Солилецканда интернеттан бірсі қараңғыда шыққанда бір шулай урам тар гына инде, шу үтеп кетем, тар бигрәк куркыныч диләр хатта. Шуны узас килгән, машина килгәнне күргәч, инде юл биргән, инде яңадан уза башлаганда көтмәгән җирдән кайдыр машина килеп чыккан. Алар чөнки шулай куып киләләр. Менә кайсы вакытта теге яшьләр ярата, миннән көлгән була, мин өлкәнрәк булсам аз гына я 10 елга, 15 елга, 20 елга, 30 да бәлки анда көләләр, менә син инде карт нәрсә дип хатта мин уйлап торам, менә анда яшьләр мин базарда күрдем, берсен кулы юк тулысынча. Мәсәлән, икенчесе күрше, мин мәсәлән 5нче подъездда, авыл 8нче кич белән шул коляска белән чыкты да, тәмәк тартты да, яңада киреп китте. Мен әйтәм, менә нинди яшь бит ул хатта. Менә шәһәрнең иске төбәгендә мин базар иде, шунда урамда бер вакытта уйлап утырам, әйтәм, менә яшьлек китә, инде яшьлек китә, инде яшьлек кала, хатта шулай китте дисә дә була дигәнем. Бәлки Аллаһ Тәгалә ишеткәндә дә, фикерләрне укыганда, каршыма киләләр яшьләр, бер яшь егет, икенче яшь егет, менә ышанмассыз, берсен кулы загыйф, берсен аягы, берсе хатта бер кулы да юк, менә нәрсәм шундый гел ниләр, загыйфлар каршыма килә. Аллаһ Тәгалә менә аңлата, менә яшьләр, менә яшьләр. Ул акылың булмаса инде кеше яшьлеген кадерен белми, ул уйлый гомер буена шулай дип, яшьлек китми дип. Минемчә ул кеше яшь чагында яшәп аласы килә, менә яшәп каласы килә яшь чагында. Өлкәнәйгәч ул теге әйткән бер кеше, тормыш гомер ди, ул тузлы су кебек ди шул. Күпме яшисең, тагы яшис килә, шул су эчәс килә бит, шул су сыйсың, шул кебек. Менә шулай була ул. Кеше юк яшь чагында, менә яшь чагында, әле университетта укыган чакта шушы җәй көнне китеп барасың университетка, китапханасына, уку залларына, анда хатта тәрәзәдән карыйм, трамвайдан кызганып, мен әйтәм, егетләр кызларны кочаклап утыралар, скамьяда, хатта анда сквер нәрсәм дип атыйлар әле. Мен әйтәм, менә безнең гомеребез үтә инде шул уку аркасында дип. Бара шул алар нәрсә, алар укымадылар, калды эшчеләр булып, вакыты шул уза, шул эштә хатта. Кем укып чыкса, әни мәрхүм әйтү буенча рөхсәт булсын, балам укы, кеше булырсың. Балам күзем йомылса бергә дә кирәкмисең дип. Менә күпме җөмләләре истә тотам, хатта ул күп нәрсәне әйтәдер. Шул хак булып чыга. Бүтән нәрсәсе хак хатта. Инде хәзер ул әйткән ни, балам ди, ел якка барып торырга кирәк ди. Мин уйлап торам кайсы вакытта, бәлки кирәктер, әйе, бу нәрсә күз рәхәт күрмисең. Язы салкын мәсәлән, кыш көннәне шулай, бәлки хак бик сүзләрдер инде шул, бер уйласаң инде әйткәне. Кара уртадыр әле. Сынгандыр бәлки, аны күтәрәс киләләр, ул кышкыра, бөтен җире авырта. Чем смогут машиналар и будут